Сәлем дуслар. Эфирда мин Рената Тей. Демәк, хәзер барлык яңалыкларны сөйләячәкмен. Шоу-біз тапшыруын башлыйбыз. Артистлар әкренләп үз эшләрен, бизнесларын ача башлады. Илвина мәсәлән киемнәр белән шөгыльләнә, Салават Миниханов балалар өчен журнал чыгарачак. Ә менә Әнвәр Нургалиев үзенә түгел, ә тормыш иптәшенә икмәк пешерү кибетен ачып биргән. Әнвәрнең хатыны икмәкне үзе пешерәчәкме? Нинди рецептларны кулланачак? Бу сорауларга җавапны Әнвәр үзе бирәчәк. Үзенең рецептлары бар, үзе өйрәнә, үзе әйтә, шуңа менә нәнәсеннән калган ниләре менә шулай иде, бик пешерергә ярата инде ул. Шунда үзенең секретлары бар инде. Химия кушмый, улшытиллар кушмый бер нәрсәдә, потому что хәзер күп пилар, төрле сортлар бар. Күбесендә улшытиллар, әллә нәрсәләр кушалар, ул бөтен нәрсәне изучать итте. Шулай инде эшли ул. Мин нәрсә әйтәсем килә? Бер яктан бәлки бүләгемдер дә ул анарга. Анарга үзенең эше шуй икән, миңа икеләтә шуй. Минем күңелемдә тыныч. Шуны да әйтеп үтәргә кирәк. Әнвәр Нургалиев шушы көннәрдә үзенең туган җиренә кунакка чакыра. Әүрүстамак дип аталган авылга бу елны 160 яшь тула икән. Әнвәрнең сүзләренә караганда, биредә Татарстаннан һәм Башкортстаннан җырчы коллегалар киләчәк. Димәк, авыл көнендә зур концерт көтелә. Бу көннәрдә генә Гүзәл Уразова ире Илдар белән Instagram аккаунтында фото урнаштырды. Баксаң, аларның бергә торуларына инде 16 ел булган. Шулай ук Марат Шайбаков та тормыш иптәше белән өйләнүчеләренә 15 ел үткәнен искәртеп фото куйган. Җырчыларны чын күңелдән күркәм бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Салават Фәхретдиновның концертыннан соң Салават абый һәм Филүс Кахиров Татарстанның халык артисты Әлфия Абзаловага чәчәкләр китергән. Әлфия апаның соңгы елларда яшәгән өе диварында аңа багышланган мемориаль такта эленеп тора. Җырчыларыбыз баш ияргә дип әлеге такта янына килгән. Видеоларны сез Салават абыйның һәм Филүс Кахировның Instagram аккаунтларында күрә аласыз. Илназбах һәм Гүзәл Идрисова TMTV Production белән берлектә клип төшерде. Җимешем дип аталган җырга төшерелгән клип үзенчәлекле һәм бик кызыклы сюжет белән. Гүзәлне дә, Илназны да сез гомумән икенче образларда күрәчәксез. Әйдәгез бергәләп тизерында карап үтик. Шоу-біз тапшыруы ахырына да якынлашты. Мин, Рената Тей, әлеге сәгатькә булган бар яңалыкларны да сезгә җиткердем. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока.